Дания Нажметдинова шигыры һәм Марсель Нажметдинов көенә иҗат ителгән «Бәхетлемен» йыры. Бәхетлемен, сикһез бәхетлемен, бу дөньяла янымгин булганга. Кайнар хистәр үтә йөрәгемдә, кайнар хистәр ташып урдыга. Йырдар булып минем кайнар һөем, күбәләктәй булса күңелдән, яктар икәс бигрәк тулкынлана. Киңе булган наглы йөрәк. Язган тәүбе алса көндәрендә, һәм дугастар моңы агыла. Киңе булган мөхәббәтем минең, сәскә булып атыр тагыла. Йырдар булып минем кайнар һөем, күбәләгәй булса күңелдән, яндар икәс бигрәк тулкынлана. Киңе булган наглы йөрәк. Йырдар булып минем кайнар һөем, күбәләгәй булса күңелдән, яндар икәс бигрәк тулкынлана. Киңе булган наглы йөрәк. Йырдар булып минем кайнар һөем. Сылтырап аккан күкһел чишмәләрдә, яздар һаен ярһып ашкына. Күңелемдә булган кайнар һөем, моңландыра надлай талпына. Йырдар булып